إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ғалымнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүген безнең хутбәбез күз тию турында барачак. Ничек итеп күз тиюдән сакланырга һәм мин мөселман буларак күз тию мәсьәләсе белән ничек итеп аңлашырга тиешлек турында сөйләрбез иншааллаһ. Һәм беренчедән Пәйгамбәрбез заманасында булган бер кыссаны сөйләп узасым килә. Бер вакытны Сәһел ибн Хунайф әйтә: "Без ди җәмәгать белән, кешеләр белән, Аллаһ илчесе белән берлектә юлга чыктык ди. Һәм юлда Җухфа исемле урын янына якынлашкач ди, шундый бер хәл булды ди. Һәм арабызда Сәһел ибн арабызда ак тәнле булган, матур кыяфәтле булган бер кеше ди, сахаба, читкә барып гусул кыйна башлый ди. Һәм шул гусул кыйнганда моны ялгыш кына Амр ибн Рабига күреп ала. Һәм күреп алганнан соң мондый сүзләрен әйтә: "Кара ди моның тәненең аклыгын" дип әйтә. "Мин мондый ак тәнне хәтта бер кояшны күрмәгән кызларның тәнендә дә күргәнем юк" дип әйтә. Ягъни гарәпләрдә инде ул ак тәнлелек ул бик мактаулы, бик дәрәҗәле әйбер, ирдә булсынмы, хатында булсынмы, ул гүзәллек билгесе. Без генә аны сизмибез монда теге төньякта яшәп, ак тәннең матурлыгын күрмибез, белмибез, ләкин аларда бик тә гүзәллекне, матурлыкны күрсәтә. Һәм бу сахаба Амр ибн Рабига күреп шакката да, һәм нәрсә ди? Менә шундый гүзәл тән икән бит синең дип әйтә. Шул сүзләрне әйтеп бетерүе була, теге сахаба ала да егылып төшә, кыйлып төшә. Просто взял и упал на землю. И шуннан соң бер хәрәкәтләмичә җирдә ята. Һәм бу эш хакында сөйлиләр пәйгамбәрбезгә. Киләләр, менә шулай булды ди, шушы кеше дип әйтә, гусул кыйна иде дип әйтә, һәм егылды да, имының хәле бетте ди. Һәм шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Сез ди бу эшкә сәбәпче булган берәр кешене подозревать итәсезме" дип әйтә. "Может, берәрсе ди күз тидергәндер" дип әйтә. Һәм шунда әйе ди, без ди бу эштә Амр ибн Рабиганың сүзләрен без шикаят кылабыз ди. Ул күрде ди, ул шундый сүзләрен әйтте ди. Һәм шул вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ачулана. Һәм Амрны чакырта үзенә һәм аңа кычкыра: "Нигә ди сезнең берегез ди үзенең кардәшен үтерә" дип әйтә. Нигә ди сүзләр әйтеп, аның үлеменә китерә торган әйберләр әйтә дип әйтә. Нигә соң син Аллаһы Тәгаләдән бәрәкәт сорамадың? "Я Раббым Аллаһ, бу кешегә бәрәкәт бирсәң иде" дип әйтә. Һәм аннан соң Амр ди, тахарат ал дип әйтә.
Тәһарәт ал да һәм шул суны җый дип әйтә. Һәм шунда Амир, шушы сахаба килә, битен җуа, кулларын җуа, тезләрен, аякларын җуа, һәм аннан соң шул суны җыеп, килә дә нәрсә эшли? Ап киләләр дә шушы җыгылган, күз тиеп, авыр хәлгә төшкән кешегә киләләр дә өстенә куялар. Һәм өстенә куйганнан соң шул ук мизгелдә ди бу кеше дип әйтә, җирдән торып басып, как будто җирләмәде дә. Как будто аның белән мондый әйбер булмады да, рәхәтләнеп турып китте дип әйтелә хадистә. Һәм менә бу хадис, мөхтәрәм җәмәгать, күз тию хаклык икәнлеген. Һәм күз тидерүнең афаты, куркынышы, ул хәтта сау сәламәт булган кеше, бер әйберсе дә булмаган, бер нинди хатасы да, бер нинди нәрсә авыру да булмаган кешене йыгып салып бетерергә мөмкин. Хәтта Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Нигә сезнең берегез ди күз тидереп башкасын дип әйтә, үтерә дип әйтә. Ягъни үлемгә китерә алырлык сүзләр әйтә, күз тидерә дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тирги. Һәм әйтергә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать, гадәттә күз тию кешенең саклаган, күрсәтергә теләмәгән, шаккатыра торган әйберләргә күз тиз төшә. Бөтенебез күреп йөрибез. Бүтән кешегә күренеп торган әйберләрдә особо күз тими. Ләкин үз эшеңдә саклаган, үзеңә зиннәт булган, үзеңә якын булган, шушы нинди дә булса якыннарың булсынмы, үзең булсынмы, яки берәр әйберең булсынмы, менә аларга күз тия. Ни өчен? Чөнки аны гадәттә кешегә күрсәтергә теләмисең. Кешегә тоттырасың килми, кешегә бирәсең килми, кешегә таратасың килми. Шунда күрәләр дә күз тия. Һәм менә шуңа Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям бу хадисендә нәрсә була? Бу сахаба читкә китеп гусөлләнә. Һәм тегесе икенчесе ялгыш кына моны күреп җибәрә. Чөнки гусөлләнгәндә кешене карап тормыйсың бит инде. Шулай бит, ул бит чишенә, ул бит җуына тулысынча. Һәм шунда ялгыш кына күреп, менә шушындый эшләргә килә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, күз тию яки күз тидерү турында сөйләшә башлаганчы, һәрбер мөэмин мөселманга әһәмиятле булган бер төшенчәне аңлатып узырга кирәк. Мөселман кешесе ул бер шиксез йөрәгендә, калбендә иман булырга тиеш Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире турында иманы. Бу дөньяда нинди генә хәл-әхвал булмасын, нинди генә үзгәрешләр булмасын, нинди генә вакыйгалар килеп чыкмасын, барысы да Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире белән тормышка ашалар. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә әйтә: "Инналлаһа балигу әмри". Аллаһ ти үз эшләрен җиренә җиткерә дип әйтә. Аллаһ тәкъдир кылган булса, Аллаһ лаухул махфузда билгеләгән булса, ул әйбер тормышка ашачак. Кад җа'алаллаһу ликулли шайин кадра, һәм һәр нәрсәгә Аллаһы Тәгалә үз тәкъдирен, үз шикләрен куйды дип әйтә. Шулай итеп Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям безгә кат-кат искә төшерә. Нәрсә дип әйтә? Билди, әгәр дә бөтен дөнья, бөтен кешелек сиңа каршы чыксалар ди, Аллаһ язмаган әйберне сиңа зыян итмәсләр дип әйтә. Сиңа зыян китерә алмаслар ди, илля мәгәр Аллаһы Тәгалә сиңа тәкъдир кылган булса. Һәм билди, бөтен өммәт, бөтен кешелек башыннан алып ахырына хәтлек җыелышып сиңа ярдәм итәргә тырышсалар, теләсәләр, алар ярдәм итә алмаслар, илля мәгәр Аллаһы Тәгалә тәкъдир кылган зурлыкка кадәр генә дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм каләмнәр инде кипте, каләмнәр күтәрелде, һәм битләр кипте дип әйтә Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм тагын бер хадис, ныклап итеп әйтәм. Пәйгамбәребез әйтә: "Әгәр дә берәр нәрсә тәкъдирне уза торган булса, ул күз тию булыр иде" дип әйтә Пәйгамбәребез. Ягъни, әгәр дә кешенең тормышында берәр үзгәрешләр кертә торган әйбер булган булса, тәкъдирдән башка, ул күз тию булыр иде дип әйтә. Ләкин тәкъдир берничек тә үзгәрми. Тәкъдирне күз тиюдә, тәкъдирне башка әйберләрдә, хәтта җәмәгать безнең кул күтәреп дуга кылуыбыз да ул тәкъдирдә билгеләнгән.
Һәм Аллаһы Тәгаләнең, Раббыбызның шул дугага җавап бирүе Аллаһ тарафыннан инде мәгълүм ителгән. Аллаһ Раббыбыз аны белә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, безнең тәкъдиребез үзгәрми. Ләкин без, мөселманнар, алдагы тормышыбызны белмибез, алдагы тәкъдиребезне белмибез. Һәм шуңа күрә яхшылыкка, изгелеккә, иманга омтылырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә күз тидерү бик тә куркыныч бер әйбер. Тормышыбызда була торган хәл, Пәйгамбәребез әйтә: "Әл-айну хак". Күз тию, күз тидерү ул хаклык дип әйтә, очрый торган хәл ди. Хәтта бер хадисендә әйтә, күз тию ди кешене кабергә кертә ала һәм дөяне кәстрүлгә пешереп ит хәлендә булдыра ала, ясый ала дип әйтә. Ягъни күз тию сәбәпле кеше ширләпме, берәр вак хәл, ахвал килеп чыгыпмы, ул хәтта каберенә кирип ятырга мөмкин ди. Һәм кешенең берәр дөягәме, берәр анда сыйыргамы, нәрсәгәме, шушы күзе төшеп, ул хәтта хуҗасы аны шалып, пешереп нитеп, кәстрүлгә дә кертергә мөмкин дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә күз тидерү ул бар. Һәм аның тәэсире бар. Һәм күз тию нигә соң ул начар әйбер? Нигә соң ул аннан сакланырга кирәк? Нигә соң күз тидерүдән, күз тидерүче дә, күз тигәнесе дә, алар икесе дә сакланырга тиешләр? Ни өчен? Галимнәребез әйтә, чөнки күз тиюнең асылында ди көнчелек ята дип әйтә. Кешенең күзе нәрсәгә төшә? Үзендә булмаган әйберне башкасында күреп, шуңа карап ымсына. То есть күзе төшә, тели ул аны. Һәм кайсы бер вакытларда галимнәр әйтәләр, күз тидерүче ул хәтта үзе дә моны белмәскә мөмкин ди. Үзе дә моны аңламаска мөмкин ди. То есть он не со зла, он не специально. Ләкин күзе авыр. Ләкин күз тидерә дип әйтә, һәм хәтта автоматически шулай күзе төшәргә мөмкин дип әйтә. Ләкин асылда күз тидерүчеләрнең күбесе җәмәгать, алар көнчеләр. Алар хөсетчеләр һәм кешегә зыян салырга теләүчеләр. Җәмәгать, Пәйгамбәребездән көнләштеләр. Пәйгамбәребезгә күз тидерергә тырыштылар. Аллаһ Тәгалә Калам сүрәсендә 51-нче аятында әйтә: "Ва иякаду аллазина кафару ла юзлиқунака би абсарихим". Дөрестлектә ди, күферлектә булганнар, алар синең Коръән укуыңны ишетсәләр, сиңа зәһәр күзләре белән карап, сине аяктан йыгарга әзер булып тора иделәр дип әйтә. Һәм синең хакта ул кеше акылдан язган бер мәҗнүн дип әйтәләр иде, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа Пәйгамбәребезгә каршы көрәшкән, Пәйгамбәребезгә дошман булган, күферлектә булган кешеләр, алар бөтенесе Пәйгамбәребезнең көнләштеләр. Аллаһ илчесендә хаклык, анда Коръән, анда ап-ачык Аллаһ Тәгаләнең гыйлеме, аларның тәкәбберлекләре, аларның шушы көнләшүләре аларны иманга китерми, алар тыелалар һәм Пәйгамбәребезгә дә начарлык телиләр. Хәтта күзләре белән карап ди, синең йыгылуыңны көтәләр иде дип әйтә, һәм бу хакта безгә тәфсир галимнәре Абдуллаһ ибн Аббас хәбәр итә. Һәм Ибн Кәсир бу аят турында булай ди, алар Пәйгамбәребездән, аның хак сүзләреннән көнләшеп, күз тидереп, зыян китерерләр иде. Ләкин Аллаһы Тәгалә сине саклады. Аларның начар ниятләрен тормышка ашырмады. Һәм шуңа күрә инде бу сүзләрне күз тию хакында Коръән безгә мондый хәбәрләр китерә дип әйтә ошбу галим. Шулай ук икенче бер вакыйга. Коръәндә Юсуф сүрәсендә Аллаһы Тәгалә Яқуб пәйгамбәрнең сүзләрен китерә. Яқуб пәйгамбәр, беләбез, шулай бит, Исхакның улы, Исхак алейхиссаламның улы, Ибраһим алейхиссаламның оныгы. Яқубның уннан артык баласы бар иде. Һәм уллары, алар инде уллары булганнар, алар арасында Юсуф пәйгамбәр, һәм сүрәдә Юсуф пәйгамбәр исеме белән аталган. Һәм галимнәребез әйтә, алар ди, бөтенесе дә дип әйтә, алар бик шибәр иделәр ди. Бик матур кешеләр иделәр дип әйтә. Һәм араларында әлбәттә Юсуф алейхиссалам иң шибәре, иң матуры иде. Һәм әгәр дә ул сүрәне укыган булсагыз, анда Юсуф пәйгамбәр уже министр булгач, алар нәрсә дип әйтә? Эндегезне алып килегез монда. Биньяминне алып килегез дип аларны кайтарып җибәрә. Һәм булар кайталар, аталары белән сөйләшәләр.
инесен алып килергә аталарына басым ясыйлар да, аталары ризалаша. Ләкин Якуб пайгамбар аларга былай дип әйтә: "Ва кала я бунай, ла тадхулу мин баби вахиди вадхулу мин абвабин мутафарриqa." И улларым дип әйтә. Ул дворецка, крепостька кергәндә бер ишектән кермәгез. Төрле ишекләрдән кирегез ди. Мин сезгә Аллаһ әмренә каршы бер ничек тә ярдәм итә алмам. Әмр итүче бердән бер Аллаһтыр. Мин Аллаһка гына тәвәккәллим һәм аңа гына мөэминнәр таянырлар дип әйтә Якуб пайгамбар. Һәм галимнәребез тәфсир кылганда әйтәләр, нигә Якуб пайгамбар улларына бер ишектән кермәгез ди. Чөнки кешеләр талпа белән, җәмәгать белән бер яктан керәләр икән, бөтен кешеләрнең күзләре буларга төшә. Каралы, булар 10ннан артык кеше и берсеннән берсе чибәррәк, берсеннән берсе матуррак дип күз тидергә мөмкин иделәр ди. Шуңа күрә Якуб пайгамбар төрле ишекләрдән керегез. Үзегезгә внимание привлекать итмәгез дип әйтәләр галимнәребез. Менә шул булды аның хикмәте дип әйттеләр галимнәребез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, күз тию хаклык. Күз тию пайгамбарыбызга каршы да кулланылырга тырышылган. Хәтта башка пайгамбарлар да күз тиюдән сакланганнар. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә әгәр дә кешеләргә карасаң, кешеләр күз тию мәсьәләсендә төрле фикердә. Һәм аларның күпчелеге ни кызганыч, ләкин алар күз тиюгә ышанмыйлар. Алар әйтәләр, табигать, кануннар, законы природы, законы химии, законы физики һәм башкасы дип әйтәләр. Ә ул дөньяларны кем барлыкка китерүче? Ул законнарны кем гамәлгә куючы, кем гамәлгә ашыручы? Кем бу дөньяны үз хәлендә торытучы һәм эшләтүче? Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә бу дөньяларны барлыкка китергән икән. Физика, химия һәм башка кануннар да аның әмере белән тормышка ашалар икән. Димәк, без Аллаһыдан яки аның илчесе пайгамбарыбыз Мөхәммәдтән килгән хәбәрләргә дә иман китергә тиешбез. Әйе, күз тиюне тотып карап булмый. Әйе, аны билгеләп булмый. Әйе, аны аңлап булмый. Ләкин ул хаклык. Һәм кайсы бер табиблар әйтәләр, бигрәк тә операциялар ясаучылар, хирурглар һәм башкалары, аның видеосы да булды бер вакытны. Бер табиб әйтә, ул үзе диннән яраграк кеше инде. Ул булай ди, менә кайсы бер вакытта ди, өстәлдә кеше ята дип әйтә. Лежит человек на хирургическом столе ди. Һәм ул үлеп бара ди. Без берәй-бер дә эшли алмыйбыз дип әйтә. Бөтен кирәгесен эшләдек ди, ә ул үлеп бара ди. Һәм шул вакытта ниндидер бер көч ди, аны кире тормышына кайтара ди. Без моны аңлата алмыйбыз, моны фән аңлата алмый, моны медицина аңлата алмый ди. Ә ул кире тормышка кайта дип әйтә. Менә бу җәмәгать мөселман кешесе өчен әлбәттә бер шиксез әйбер. Бу көч ул Аллаһы Тәгалә Раббыбыз. Аллаһы Тәгалә әгәр дә берәр кешенең әҗәле килеп җитмәсә, нинди генә Алла сакласын авариялар, авырлыклар, ширләр аша узмасын, әҗәле килмәсә үлми. Әҗәле килсә, сау сәламәт булган җирдән дә китеп бара. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, ул кешеләргә әйтергә телим, күз тиюе ул хаклык җәмәгать. Пайгамбарыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аны безгә хәбәр итте. Аллаһы Тәгаләнең гыйлеме. Һәм шуңа күрә без моны инкар итәргә тиеш түгелбез. Бу бер якта. Икенче якта безнең кешеләр күз тиюдән куркалар. Һәм бөтен уйлары күз тимәсен. Бөтен уйлары хәтта кайсы бер вакытта менә шушындай апатия рәвешенә хәтта китерә, ул күз тиюдән курка җәмәгать. Һәм кайсы бер вакытта кайсы берләре үзләренең үшәнлекләрен, үзләренең ялкаулыкларын, үзләренең булдыксызлыкларын алар күз тиюдән дип әйтәләр. Алай түгел. Эшен барып чыкмады, сату алу белән эшли, килеп чыкмады, нольга төште, югалтты акчаларын. Күз тигәндер дип әйтә. Күз тимәгән, син йоклап яттың. Конкурентларың әче таңнан эшләп йөрделәр, бөтен тырышлыкларын куйдылар. Ә син йокладың, ялкауланып йөрдең. Шуңа күрә монда күз тию түгел. Монда син үзең гаепле. Кияүгә чыга алмый, өйләнә алмый. Күз тигәндер инде дип әйтәләр. Юк, күз тию түгел. Син үзең югары таләпләр куйдың. Сам ищешь совершенного человека, совершенную супругу, совершенного мужа, который прямо весь такой прямо в белых, алых, розовых тонах. Андый кеше юк.
идеаль булган, совершенный булган кеше юк. Һәрберебезнең бар кимчелекләре, бар хаталары. Һәм шуңа күрә күз тиде дип әйтү түгел, үзеңнең аппетитларыңны әзер киметергә кирәк, әзер җиргә төшергә кирәк. Һәм кайсы берләре ни кызганыч, принцесса эзлиләр. Өйләнергә теләгәндә. Ләкин үзләре принц булса, әле бер хәл. Ләкин бит үзләре принц түгел, җәмәгать. Һәм кайсы бер вакытта кызлар да шулай. Әбу Бәкер, Гомәр, Госман шикелле иманлы кешеләргә кияүгә чыгарга телиләр, андыйларны эзлиләр. Ләкин бит җәмәгать, алар үзләре дә бер Гайша түгел. Үзләре дә Фатыйма түгел. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кеше мондый эшләрдә үзеннән башлап, үз өстендә эшләргә тиеш. Күз тигәндер инде дип, ул аклану җиңел аклану. Ул үзеңнең көчсезлегең хакында булган бер кул кую гына, роспись. Роспись под своей собственной неспособностью, никчемности. Кызганыч. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, имтиханда төшеп калды икән, икеле алып кайтты икән берәр студент. Күз тигәндер инде дип әйтәләр, күз тимәде. Укыган булсаң, өйрәнгән булсаң, әгәр дә әзерләнгән булсаң, үтер идең, 5ле алыр идең, 4ле алыр идең. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шушы кешеләр, алар үзләренең тормышында булган бүтән эшләрне күз тиюгә сылтыйлар. Аларның башларында бүтән курку күз тимәсен, күз булмасын. Фәлән, төгән дип куркалар, хәтта Аллаһ сакласын. Аллаһтан да күбрәк күз тиюләрдән, бозымнардан һәм башкаларыннан куркалар. Аллаһ сакласын. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу ике кешеләр арасында, ике төркем арасында мөселман кешесе булырга тиеш. Ул күз тиюнең хаклык икәнлеген белә, иман китерә. Һәм пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләдән һәм пәйгамбәребездән килгән хәбәрләргә аның иманы камил. Шуның белән берлектә күз тимәсенгә ул сәбәпләрен үти. Ул бүтән көчен куя. Һәм йөрәгендәге булган курку Аллаһ Тәгаләгә генә юнәлгән. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, инде артык күп вакытыгызны алмыйм, ахыр чиктә мөселман кешесе ни сәбәпләр белән күз тиюдән сакланырга тиеш икәнлеген генә әйтеп узасым килә. Мөселман кешесе, әлбәттә, Аллаһ илчесе безгә, һәрбер мөселманга күз тиюдән сакланырга безгә юлларын күрсәтте, зикрләрен өйрәтте. Һәм шуларның берсе җәмәгать зикрләр әйтү. Зикрләр итү, иртәнге һәм кичке зикрләр. Алар арасында җәмәгать шундый дугалар бар. Без Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйбыз барлык әдәми зыян китерүчеләрдән, хайваннардан, җәнлекләрдән һәм башкасыннан. Һәм шул вакытта җәмәгать, иншалла, ул дугалар кабул була. Һәм шуңа иртәнге һәм кичке зикрләр күз тиюдән иң көчле корал. Күз тиюннән сакланасың икән, бу ике әйберсез инде булдырып булмастыр. Һәм шуңа күрә иртән, кичен, кичке зикрләр. Икенчесе, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям башта мондый дуга укый торган булган. Эй Раббым, кеше затыннан һәм җин затыннан булган күз тидерүчеләрдән сакла мине дип әйтә иде ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә Фәләк, Нас сүрәләрен иңдергәч, пәйгамбәребез ул зикрне калдырды ди, һәм һәр вакыт шушы Ихлас, Фәләк, Нас сүрәләрен укыды дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, намаз сайын, намазны укып бетердеңме, шушы 3 сүрәне укырга, сөннәттә бар андый хәбәрләр. Иртән, кичен, 3 тапкыр кабатлап, Ихлас, Фәләк, Нас сүрәләрен уку, йокларга ятыр алдыннан, Гайша анабыз әйтә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ул ди ятакка яткач, когда он лег на кровать, ул ди кулларын күтәреп, башта Коръән укыды ди, Ихлас, Фәләк, Нас 3 тапкыр, аннан соң дип сәләгәйсез генә төкереп, бүтән җирен сыпырды ди. Үзен сыпыра. Һәм балаларын сыпырса да, менә бу җәмәгать эш күрүгә иң кулай булган, иң рәхәт булган шушы 3 сүрә. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса, ул Аятул Курси. Аятул Курсине уку. Һәр намаздан соң, йокларга ятыр алдыннан. Һәм менә шушы Аятул Курсине укып йөрсәк, ул да Аллаһ рәхмәте белән күз тиюдән саклаучы бер сәбәп булып торачак. Һәм соңгысы, кайсы бер вакытларда күз тидерүче ул моны үзе дә аңламыйча күз тидерергә мөмкин. Үзе дә моны белмичә шулай булырга мөмкин. Һәм алдагы хадистә сөйләп уздым мин сезгә, пәйгамбәребез нәрсә ди? Тәһарәтлән дип әйтә. Һәм шуңа күрә кайсы бер вакытларда
Әгәр дә берәр кеше сиңа гына килеп, колагыңа әйтеп, кардәш, син гафу ит, конечно. Но син күз тидергәнсеңдер дип, мин синнән шикләнәм дип әйтә икән, рәхим итеп, тәһарәт аласыңмы, суыңны бирә аласыңмы дип әйтә икән, без җәмәгать буйсынырга тиешбез. Пәйгамбәрбез әйтә: "Ва идастагсалтум фагтасилу". Әгәр дә сездән шушы тәһарәтләнергә кушсалар, сорасалар ди, тәһарәт алып бирегез суларын дип әйтә. Һәм шуңа күрә күз тидергән кеше әгәр дә тәһарәтләнә икән, җуына икән, һәм шул суларны җыеп күз тигән кешегә сибәләр икән, иншааллаһ, Аллаһ рәхмәте белән бу күз тигән кешегә шифа булачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бездән сорасалар, без инде әкрен генә матурлап җавап бирергә тиешбез. Һәм соңгысы, иң соңгысы, җәмәгать башкаларга күз тидермәс өчен берәр сөендергән әйберне күрдең икән, ул кардәшенә бәрәкәтен телә. Я Раббым Аллаһ, бәрәкәт бирсәң иде. Я Раббым Аллаһ, машинасы, йорты, хатыны, баллары һәм башкасы, шушы әйберләрдә бәрәкәтен тапса иде. Дөнья һәм ахират рәхәтлекләрен күрсә иде, дип әйтү таләп ителә. Пәйгамбәрбез әйтә: "Әлә һәл барракт", нигә син бәрәкәт теләмәдең ди. Һәм шуңа җәмәгать бәрәкәт сорап, дуга кылу, Раббым, шушы кешегә, шушы әйберендә, күзең төшкән әйберендә бәрәкәт бирсәң иде дип сорау, ул аны да саклый. Ул сине дә күз тидерүчеләр рәтеннән чыгара, иншааллаһ. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә, үзебезне, якыннарыбызны, балаларыбызны, әйберләребезне, мал-мөлкәтләребезне күз тидерүчеләрдән сакласа иде. Аллаһы Тәгалә Раббыбыз барыбызны да көнләшүчеләрдән, хәсәтчеләрдән ерак кылса иде. Һәм бу дөньяда да, һәм ахирәттә дә, я Раббым Аллаһ, иман ияләре белән бергә җәннәтләргә керергә насыйп итсәң иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.